Хәзер эфирда парламент хәбәрләре, алар белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштыра. Республика Дәүләт Советы депутатлары кабат корал сатып алу өчен яшенә арттырырга тәкъдим итә. Дәүләт Думасына Казандагы 175-нче гимназиядә булган фаҗигадан соң әзерләнгән берничә инициатива юлланачак. Татарстан парламентарийларының күбесе закон проектларын хуплады. Депутатлар корал сатып алу яшен 21 яшькә кадәр арттырырга, корал саклау кагыйдәләрен бозган өчен штрафны 5000 сумга кадәр арттырырга тәкъдим итә. Тик корал әйләнеше өлкәсендә бу чаралар гына тәртип урнаштырмаячак дип саный республика президенты Рөстәм Миңнеханов. Боеприпасы какие? Боеприпасы картечь и пули, да? Вот зачем ему картечь и пули, если у него нет лицензии на крупного зверя или что-то такое? Какой-то регламент должен быть, оборот боеприпасов и количество оружия. Чтобы это оружие получить, была вот хорошая советская традиция, что ты должен быть за организацией охотничьего общества прикреплен, ты должен работать в интересах природы, значит, этого общества, и за тебя должны поручить все люди. Рөхсәт бирүдә контрольдә тотуны көчәйтү зарур. Тәкъдимнәрнең берсе корал алучыларның һәм бар тик хуҗа булу хукугын сорап мөрәҗәгать итүчеләрнең бердәм базасын булдыру. Критерийлар катгый булырга тиеш. Представляется необходимым изменить действующий порядок медицинского освидетельствования. В частности, установить обязательность прохождения лицами, претендующими на приобретение оружия, углубленного психологического тестирования по стандартизированным методикам. По аналогии с тем, как это делается при приеме на службу в правоохранительные органы. Тагын бер блок мәгълүмат турында. Шелтәрдә деструктив мәгълүматларны таратучыларга контрольны көчәйтергә кирәк. Обязательной регистрации животных. Асиновада эт тешләү чарагы бөтен республиканы уйландырды. Хайваннар белән җаваплы эш итү турындагы законга төзәтмәләр кертү турындагы күп кенә инициативалар кирәк. Этләрне вакытлыча тоту пунктларында тотарга тәкъдим итәләр. Бу мәсьәлә белән хакимиятның барлык дәрәҗәләрендә бергәләп шөгыльләнү сорала. Не создаются же эти бригады, фирмы, как их назвать, по отлову собак. И я думаю, этим законом никто не будет спекулировать. Мы будем вместе с вами отслеживать, чтобы он работал целевым образом на достижение вот этих целей. Узган ел Татарстан бюджетына 293 миллиард сум акча кергән. Чыгымнар элекке шәүк керемнәрдән артып китә. Депутатлар тәкъдим ителгән барлык инициативаларны да хуплады. Утырышта Фәрит Мөхәммәтшин Минтимер Шәймиевне Татарстан Республикасының беренче президенты итеп сайлауга 30 ел тулу белән котлады. Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Думасына депутатлар сайлауда Бердәм Россиянең төбәк исемлеген җитәкли ала. Бердәм Россиялеләр лидеры Фәрит Мөхәммәтшин белдергәнчә, партия вәкилләре республика президентына шундый үтенеч белән мөрәҗәгать итәргә җыена. Узган атнада Дәүләт Советы депутатлары балалар рәсем ясый дигән 15нче республика конкурсының бүләкләү тантанасында катнашты. Тантана Россия көне алдыннан узды. Конкурсны безнең телерадиокомпания Бердәм Россия партиясе ЮХИДИ, Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет идарәсе Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәмендә оештырды. Бу балалар телевизион конкурс финалистлары номинацияләренең берсе туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Яшь рәссамнар өчен бүләкләү тантанасы дулкынландыргыч булды. Зур сәхнәдә күпләр беренче тапкыр. Бу адам Полина Вятчина Казанга әнисе, әтисе белән килгән. Быел конкурс 15нче тапкыр узды. Аны безнең телерадиокомпания Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ЮХИДИ идарәсе Юл хәрәкәте иминлеге бюджет учреждениесе оештырды. Сайлап алу 2 этапта узды. Башта эшләрне муниципалитетларда, аннары республика башкаласында бәяләделәр. Конкурсның һәр этабын безнең телерадиокомпания яңалыклар чыгарылышында шул исәптән жюри утырышында яктыртты. Быел 10 меңнән артык рәсемнән финалга 400 эш үтте. Когда смотришь на ваши работы, видно, что вы тоже вот как-то по-своему, где-то может быть наивно, но по-настоящему хотите видеть наше будущее счастливым, каким-то технологичным, красивым, в конце концов. И пусть все у вас получится. Наверное, среди вас будут не только знаменитые художники в будущем, но и знаменитые ученые, инженеры, врачи, учителя.
Ижат аша куркынычсызлыкка юл хәрәкәте кагыйдәләре традицион һәм иң популяр номинация. Өстәвенә кайбер балалар бу мәсьәләдә өлкәннәргә караганда да күбрәк белә. Ребенок такой непосредственный, и когда едет в машине, там, родители, мы даже вопрос задаем, если у вас родители нарушают правила дорожного движения, вы что делаете в машине? Мы говорим, подсказываем. Или даже когда дорогу переходят, вы видите, иногда там мама или папа там тащит малыша, да? Они сопротивляются, но изначально, если они обучены, они, конечно, скажут папе или маме, что так делать нельзя. Байтак рәсемнәр юл хәрәкәте кагыйдәләренә багышланган. Жюри юлларда аварияләрне киметергә ярдәм итүче мәктәп укучыларының фикерләрен дә бәяләде. Например, за 3-е место занял у нас, значит, мальчик из Высокогорского района, Эмиль, который предложил на светофоре показывать не только сигнал светофора, но и жесты регулировщика. Я думаю, со временем, если у нас так светофоры будут усовершенствоваться, то дорожно-транспортных происшествиях именно на светофорных объектах будет как можно меньше. На самом деле, помимо того, что дети рисуют, они именно занимаются темой безопасности дорожного движения. Тагын бер номинация табибларга рәхмәт. Пумала буяулар ярдәмендә һәркем осталыгын күрсәтте. Я, конечно же, здесь благодарен организаторам за то, что вот в рамках такого прекрасного конкурса «Дети рисуют страну» нашли возможность сказать слова благодарности нашим врачам. Они каждый день на передовой, до сих пор мы работаем. Конкурска Россия көн алдыннан йомгак ясадылар. Илебезнең киләчәге булган балалар үзләренең якты уй-хыялларын кәгазьгә төшереп, зур иҗади мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Узган ял көннәрендә республика шәһәр районнарында сабан туйлары узды. Сабан туйларында парламентарийлар да актив катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин Түбән Камада булды. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне кабат 2 атнаның сишәмбе көнендә таныштырырбыз. Исән-имин булыгыз.